Төтен тулы бүлмәңдә. Ерткыч җәнлек сыман бәргәләнеп, Бер туарга, 1000 кат үләргә. Есть ремесло. Не засыпать ночами и в конуре, прокуренной дотла, метаться зверем, пожимать плечами и горбиться скалой у стола. Потом сорваться в ночь, в мороз, чтоб ветер стянул лицо, чтоб, прошибая лбом упорство улиц, здесь, сейчас же встретить единственную нужную любовь. Тагын поезд, тагын юллар, рельслар. Гүя сине дәшә йолдызлар. Ә кайлардан дәшә? Һәм кайларга? Тәрәзәгә бәрә ылыслар, елмаялар. Менә шушы бәхет, менә шушы яшәү. Суз кулың, бу да һөнәр. Учларыңа алу бер мизгелгә күкнең йолдызын. Прильнуть ногами к звездному оконцу и быть несчастным от дурацких снов. И быть счастливым просто так, от солнца, на снежных елях. И это ремесло. Һәм сүзләрнең ерып зилзиләсен тынлык эзләү. Һәм шул тынлыкта ул үзе дә һәвәм мәңгелектә кайтуыбыз тәүге чынлыкка. И твердо знать, что жизнь иначе ересь. Любить слова, годами жить без слов. Быть Моцартом, убить в себе Сальери. И стать собой. И это ремесло. Бу да һөнәр. И это ремесло. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, кунаклар! Приветствуем всех гостей и участников Всероссийского театрального фестиваля молодой режиссуры «Ремесло». Һөнәр фестивале менә инде унөченче тапкыр үзенә яшь режиссерларны җыя. Узган елгы фестивальнең географиясе билгеле сәбәпләр аркасында чикләнде. Бу ел исә без Казаныбызда республикабыз театрлары белән беррәттән Санкт-Петербург шәһәреннән һәм Казахстанның Акмулла өлкәсеннән дә катнашучылар кабул итәбез. Поиск, эксперимент, вызов. Вот первые ассоциации, которые вызывает фестиваль молодой режиссуры «Ремесло». Молодость – это желание пройти нехоженными тропами, это стремление заявить о себе, это мечты сделать мир лучше. Рөстәм, шуңа өстәп ялгышлар ясау иреге, тәҗрибә һәм осталык туплау. Әйе, Альбина. Современный театр тотален и многолик, и во многом это заслуга молодых режиссеров. Отрадно, что фестиваль «Ремесло» чутко улавливает эту тенденцию и дает зрителям возможность увидеть самые разные постановки. Ул безнең тормышыбызга 13 ел элек килеп керде. Килеп керде дә үз лаеклы урынын алды, хөрмәт казанды. Фестиваль аша күпләр канат ныгытты, үз юлын һәм урынын тапты. Быел Һөнәр Бөтенроссия яшь режиссура фестивале унөченче тапкыр уздырыла. Өченче мәртәбә ул Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театры мәйданында үтә. Фестивальне көтеп алучылар, яратучылар саны елдан-ел арта бара. Тамашачылар, журналистлар, киң җәмәгатьчелек яңа исемнәрне ишетергә, кызыклы спектакльләр күрергә теләсә, режиссерлар үзләрен күрсәтергә, тәнкыйтьчеләр белән тамашачылардан фикер-бәя ишетергә ашыга. Фестиваль, үзенә күрә татар милли театры дөньясындагы визит карточкасы, сыйфат һәм дәрәҗә билгесе. Россия күләмендәге театр белгечләре алдында имтихан тоту театраль фестивальләр контекстына исемең язылу дигән сүз дә. Тарихка күз салсак, Һөнәр фестивале 2009 нчы елда Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының сәнгать җитәкчесе Фәрит Бикчәнтәев укыткан режиссерлык курсы спектакльләренең смотры буларак оештырыла. Әзерлек барышында фестиваль афишасында Татарстанда иҗат итүче башка яшь режиссерларның да эшләрен күрсәтергә дигән фикергә киләләр. Ул Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы тарафыннан хуплау ала. Фестиваль икенче тапкыр 2010 нчы елда оештырыла һәм тамашачыларга яңа исемнәр ача. Радик Бариев, Юлия Захарова, Родион Сабиров кебек яшь режиссерлар, шулай ук Фәрит Бикчәнтәевның укучылары Лилия Әхмәтова, Рамил Гәрәев һәм Илгиз Зәйниев үзләренең эшләрен тәкъдим итәләр. 2014 нче елдан башлап, традицион программадан тыш, Россиядә әйдәп баручы театр белгечләренең мастер-класслары да оештырыла башлый. Һөнәр яшь режиссура фестивале Татарстан һәм күрше төбәкләр театрларына зур яңарыш, яңалык алып килә. 2000 нче елларда югары уку йортларын тәмамлаган яшь режиссерлар өчен Һөнәр фестивале хыялларны чынга ашыра торган бер мәйданга әверелә. Ун ел буена Камал театры әйдәп барган Һөнәр Бөтенроссия яшь режиссура фестивален 2019 нчы елда Яшьләр мәйданына, Кариев театры канаты астына тапшырырга дигән карар кабул ителә. Фестиваль программасында беренче елларны бары тик драматик спектакльләр генә булса, тора-бара аның чикләре киңәя. Программага төрле жанрлар өстәлә, бәби спектакльләрдән башлап, драматик, музыкаль, пластик, документаль, иммерсив спектакльләр барлыкка килә. Фестиваль ярдәмендә театрларда спектакльләрнең сыйфаты үсә, идея-тематика чикләре киңәя. 13 ел эчендә Һөнәр фестивале кысаларында 200 дән артык спектакль күрсәтелә. Татарстаннан, Россия төбәкләреннән, Казахстаннан, Үзбәкстаннан 50 дән артык коллектив үз иҗат эшләрен тәкъдим итә. Оргкомитет фестиваля благодарит за постоянную поддержку Министерства культуры Республики Татарстан. Фестивальне тантаналы рәвештә ачып җибәрү өчен сәхнәгә мәдәният министры урынбасары Нотфуллин Дамир Данил улын чакырабыз. Рәхим итегез! Добрый вечер, уважаемые гости, хәерле кич, мөхтәрәм театр сәнгатен сөючеләр! Сезгә мәдәният министры Аюпова Ирада Хафиҗан кызы исеменнән сәламләү сүзен җиткерергә рөхсәт итегез. Хөрмәтле театр сөючеләр! Лабораторияләр һәм фестивальләр бүгенге көндә театр өлкәсендә тәҗрибә уртаклашу, яңа сәнгати алымнарны эзләү, сынап карауның үтемле юлы булып тора. Легендар тарихы булган Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында ун ел дәвамында уңышлы барган фестиваль моннан өч ел элек эстафетаны яшьләр кулына тапшырып, Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театры мәйданына күчте. Бу аңлашыла да. Яшьләр театры яшь режиссерлар белән актив эшчәнлек итә һәм иҗади җепләрне ныгыта торган урын. Биредә фестиваль яңа юнәлеш һәм колач алып, офыкларын киңәйтергә, тагын да кызыклырак форматка чыгарга җыена. Бу, бик хуп күренеш. Димәк, театр дөньясында яңа энергия алмашы булачак. Кариев театры коллективы соңгы елларда үзе дә күп кенә фестивальләрдә катнашты, призлы урыннарга лаек булды. Бүгенге тере театраль процессны күзәтүчеләр буларак, алар үзләрендә кабул иткәндә һәм фестиваль программасын төзегәндә дә тәҗрибәләренә таяна. Фестивальнең географиясе шактый киң. Республика театрлары белән бер рәттән Санкт-Петербургтан һәм Казахстанның Акмулла өлкәсе Күкшәтау шәһәреннән дә коллективлар килергә тиеш. Фестивальнең белем бирү программасында да каралган яшь режиссерлар белән очрашулар, тәнкыйтьчеләрдән заман театры һәм аның барышы турындагы лекция-дискуссияләр, түгәрәк өстәл, болары да фестивальнең бик әһәмиятле өлеше. Фестивальдә катнашучыларга һәм кунакларга яхшы кәеф, уңышлы һәм файдалы очрашулар, иҗат энергиясен телим. Бик зур рәхмәт, большое спасибо. От себя хотелось э, поблагодарить непосредственных организаторов фестиваля, э, участников, а в первую очередь экспертную жюри. Потому что во многом именно от вас зависит статус фестиваля и его будущее. Спасибо. Рәхмәт, Дамир әфәнде. Сәхнәгә театр тәнкыйтьчесе, Һөнәр фестиваль фестиваленең беренче көннәреннән башлап алыштыргысыз кураторы Нияз Игъламовны чакырабыз. А также на сцену приглашается театральный критик, автор журнала «Театр», интернет-издания «Кольта», председатель экспертного совета Национальной театральной премии «Золотая маска» Глеб Ситковский. Хәерле кич. Нәрсә әйтим? Мин бит шатмын. Нинди генә шартлар булмаса, нинди генә пандемия булмаса, без менә унөченче тапкыр Һөнәр фестивален үткәрәбез. Нинди генә шартлар булмаса, менә уйлап карагыз әле. Ничек авыр булмаса да, барыбер театрларга бик авыр хәзер, мин аңлыйм. План үтәргә, аннары менә чакырылган режиссер белән эшләү, артистлар авырый, гел теге процесс туктый. Һәм озыная менә репетицион процесс һәм башкалар, һәм башкалар. Ләкин барыбер театр яши, татар театрлар, башка театрлар, курчак театрлар. Һәм һәрвакыттагыча менә безнең фестиваль ул монда чикләр юк. Бөтен жанрлар, бөтен төрле театр төре. Без без бөтен кызык яшь режиссер куелган спектакльләргә шатбыз. Һәм ну что? А, ну да, добрый путь, ремесло. Э, Глеб. Рәхмәт. Добрый вечер, друзья. Очень рад оказаться здесь сегодня среди вас на открытии фестиваля. Э, мне кажется, я всегда ужасно рад приезжать в Татарстан, потому что мне кажется, что здесь э, действительно все время что-то развивается. Я приезжаю практически каждый год, каждый раз узнаваю еще, узнаю еще какое-то новое имя, еще какой-то появился новый интересный режиссер. И во многом, я думаю, это заслуга такого, таких фестивалей, как «Ремесло», где действительно эм, делается попытка дать э, дорогу, открыть э, какие-то новые имена. Э, давайте же сделаем так, чтобы у нас было как можно больше открытий на этом фестивале. Пожелаем себе это. Э, спасибо. Фестиваль «Добрый путь». Рәхмәт, әфәнделәр, спасибо, господа. Сүз Кариев театры директоры Луиза Янсуарга һәм театрның баш режиссеры Ренат Әюповка бирелә. Хәерле кич барыгызга да, добрый вечер. Прежде всего для меня фестиваль молодой режиссуры – это не только поиск пути молодых режиссеров, но и мы должны понимать, что э, нашему поколению, скажем, э, взрослому поколению э, режиссеров должны прийти честные, молодые режиссеры, и мы должны всегда их приветствовать, всегда их поддерживать, так как, ну, мы сами понимаем, что режиссер – это такой штучный товар, это такой кадр, для его воспитания нужно время, нужен коллектив, и поэтому мы очень так добро относимся к этому фестивалю, будем беречь, беречь его, беречь этот фестиваль. И нам не безразлично, кто придет после нас, кто будет осуществлять новые проекты, эксперименты в старых театральных сценах молодые режиссеры. В добрый путь ремеслу, һөнәргә якты юл, яшь режиссерлар килсеннәр, актерлар армиясен күтәреп, күтәреп, театр сәнгатен яшәргә урын калсын. Рәхмәт. Без унөченче фестивальне үзебезнең менә шушы театр кысаларында, аның сәхнәләрендә һәм шулай ук бер юлы бөтен Казан, Татарстан театрлары белән берләшеп үткәрә алуыбызга бик горурланабыз. Рәхмәт һөнәр фестиваленең моңа кадәр булган данлыклы, матур тарихына һәм менә бу тарихны алга таба да үстереп, киңәйтеп дәвам итә алсак, бик шат булыр идек. Һәм менә безнең фестиваль кысаларында нинди программада нинди спектакльләр булачагы турында инде сүз әйтелде. Бик шатбыз, чынлап та быел үзебезнең Татарстан театрларыннан тыш, тугандаш халыкларны да җәлеп итә китерә алуыбызга, катлаулы шартлар булуга карамастан. Һәм минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә, хочу поблагодарить, что нашли возможность эксперты, гости фестиваля приехать, И благодарю СТД РФ за то, что у нас получилась такая возможность привести театральные коллективы Казахстана, Санкт-Петербурга. Мы делаем это в рамках грантовой программы и благодарю, что эта возможность осуществилась. Также хочу сказать пару слов о спектакле, который мы сейчас будем смотреть на нашей площадке. Это очень интересная история, которая зародилась еще в рамках лаборатории Тамга в виде эскиза Марфы Горвиц по татарской народной сказке «Камыр батыр». В дальнейшем развитие этой истории такова. У нас приехал драматург Алексей Житковский и совместно с ребятами осуществили такую интересную авантюру. То есть дети совместно с ним создавали пьесу, они придумывали эту историю. Мы их пригласили на сдачу спектакля, и они узнавали своих героев, узнавали в этой истории себя. Им было очень интересно. Надеемся, что для вас тоже эта история станет интересной. Хочу напомнить, что зритель сегодня увидит впервые эту историю. У нас официальная премьера состоится еще 21 декабря. А сейчас прошу вас смотреть спектакль и будем радоваться последующим дням фестиваля. Добрый путь! Рәхмәт, Луиза ханым, рәхмәт, Ренат әфәнде, уңышлар телибез сезгә. Фестиваль кунакларына яхшы кәеф һәм якты хис-кичерешләр, ә катнашучыларга иҗат дәрте телибез. Искренне желаем всем гостям фестиваля хорошего настроения и ярких эмоций, а участникам неиссякаемой энергии творчества. Мы начинаем! Хәерле сәгатьтә! Хөрмәтле тамашачылар, килүегез өчен рәхмәт. Телефоннарыгызны сүндерсәгез иде. Һәм спектакльне видеога да төшермәвегезне үтенәбез. Күңелле яллар сезгә! Уважаемые зрители, спасибо, что пришли. Пожалуйста, отключите мобильные телефоны. И еще, просим вас не снимать спектакль на видео. Приятного просмотра! Күптән булган хәл бу. Күбесенең хәтерендә дә түгелдер, ничә ел үтте бит инде, әйтерсең упкын. Ун еллап бардыр, ә бәлки унбердер, бәлки уникедер. Кыскасы, борын-борын заманда Марсель бабай белән Венера әби яшәгән. Бик әйбәт яшәгәннәр алар. Барсы да җитеш булган. Сыерлары да, бакчалары да, музыкалары да булган аларның. Тик бер әйберләре генә булмаган, балалары юк икән. Баласына рәхәт булса, әнисе тыныч булыр. Памперс, балалар подгузнигы. Сабыегызның ни теләгәнен Памперс белеп тора. Сабыйлар илһамландыра, Памперс иҗат итә. Күңелсез ди бабай. Юк, күңелсез шул, күңелсез. Нишлим соң, әйе, килешәм. Моңсу. Вакыт та бик озак үтә, эш тә юк. Пенсия, ялгызлык, кайгы, сплин, хандра. Бабай! Нәрсә, нәрсә, нәрсә? Балабыз юк безнең менә шул. Ә мин нәрсә? Нишли алам соң инде мин, ә? Камыр! Камырдан балык ясыйбыз, ә? Камыр? Ничек инде камыр? Шулай, камырдан. Кыскасы, болар камырдан малай ясаганнар да эскәмиягә куйганнар, ә үзләре эшкә керешкәннәр. Әби сыер савырга, бабай утын ярырга чыгып киткән. Ә кайтып керсәләр, малай җанланган. Ул бүлмә уртасында басып тора, елмайган.